Республика башлығының табиғат ресурстарын файдалану һәм экологик қауіпсіздік мәсьәләләре буенча кәңәшчесе барлыкка килде. Был вазифаны Емәгатьчелек башлангысында Башкортстанның атказанган металлургы Расих Хәмитов аткарасак. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстанның атказанган металлургы Расих Хәмитов. Расих Азамович, һаумыгыз. Һаумыгыз, хәерле көн. Шулай итеп, күптән түгел Республика башлыгының Емәгатьчеләр осрашуында республикаларга күп кенә экологик проблемаларның, шул исәптән Куштаудың да барлыкка килүенең төп сәбәбе ул табигать ресурсларын файдалану республика карамагында түгел. Федераль үзәк һәм республика арасында ниндидер бәйләп торысы хезмәт юклык дип билдәләгәйнегез. Бына республиканың башлыгы кәңәшчесе вазифаһына хәзер биләйһегез. Җәмәгать башлангычларында дип тагы бер тапкыр хәзергә алайык. Һез был бурыста аткарасак хагылма. Федераль үзәк һәм төбәк арасында бәйләнештә. Был республика башланган зур ышанысы булып торды. Мин аның өчен рәхмәт белдерәм. Һәм был ышанысы әлбәттә аклар ярак үзебезнең халкыбыз өчен, республика өчен шундай экологик мәсьәләләр кискенләшеп китмәһен өчен. Берегезчә менә үземнең элекке чыгышларда мин әйттем. Кадәр күп вәкаләтләрдән законда, конституция каралһа ла, күбрәк алар күчерелеп китте федераль үзәккә. Менә департаменттарга, федераль округтардагы безнең элекке үзебезнең булган менә ошо хезмәттә геология хезмәте, госком геология, управление по недрам, территориальное агентство по недрам, вот такие вещи, нейдар югалып калды. Сынапта республика ниндидер экологик бәхәс килеп тууһа, был хәл өчен берәү дә җавап бирмәй килеп сыга. Шул карьерлар мәсьәләһендә шулай. Белүчә менә тау геология хезмәте безнең җирата яткылыкларын эзләү, аларды табу, эшкәртү белән бәдә җирдә без барыбер ничектер аны кузгатабыз, ер катламдарын. Карьерлар килеп чыга, тау өйемдәре катламдарының өйемдәре барлыкка кирәк. Ул әлбәттә безнең тирә-як мөхиткә аның зыяны бар. Менә күп мәсьәләләрдә хәл итү өчен шундай ул проектлы, программалы эш алып барырга тиеш. Әгәр дә лицензияны бит бирәбез икән, урындагы властьлар бирә икән, ул бөтә ошо урындагы мәнфәгатьләрне күреп, файдаланып сыгарга тиеш. Лицензия бирелә икән, мәсәлән, Нижний Новгородта, или проекттар шунда ратлана, или шунда алып барырга, или Екатеринбургка, или Пермгә, андагы специалистлар безнең хәлләрне билеп җитә алмай. Шулай бит, шул геология менә без эзләнүдә алып барганда, минем коллегаларым, улар безнең территорияны белә, өстән алып аска тиклем. Ул үзенчәлекле безнең профессия. Аны һәйбәт геолог тәзерләү өчен кемендә бер 5-10 ел кирәк. Республикала бына һәйбәт тау геология хезмәтен тергеҙеү кирәк сынлапта, әгәр дә ул бездә юк икән, ул хезмәттә эшләр өчен белгечләребез бармы? Был кирәһе, мин уйлайым, безнең хөкүмәтебезнең бурычы булып торды, алдагы адым. Чөнки шунһыз без һаман да ошо ситуациялар килеп чыгарга мөмкин. Безгә бит безнең бурыч булып менә алдан искәртү, дөрес идара итү алымдарын куллану. Һәм әгәр дә рөхсәт бирелгән икән ошо яткылыкта үзгәртү өчен шуның ничек алып барыла, шуны тикшерү, аның өчен әлбәттә безнең галимдар да кирәк, һәм шул специалистлар да кирәк. Аны әйтеп китүенчә, ундай специалистлар безнең тармакта бар. Әлбәттә аларның яшьләре байтак инде, улар безнең экспертиза өлкәһендә, шул лицензия өлкәһендә, проекттар әзерләүдә улар әүдем катнашырга бар. Менә яшьләребезне без әзерләйбез башка дәүләт университетында геология профессия буенча геофизика әзерләйбез. Шулай нефтяной университетта бар бит, улар күптәре безнең яшьләр бар. Кайһылары бездә калай икән, мәсәлән, Башнефть системасында. Димәк, бында төп мәсьәлә уларны ошо үзәктә калдыру, инспектор ылыктыру, кызыксындыру шулай дип уйлыйм. Әлбәттә,
мына ушу үдебезде эш урындары булдыр, ушул комбинаттарда, тау байыктыруу комбинаттарында ошалла, Себайда, ама алар күптәре эшләй анда. Мына улардын эшләгәненә итәкчелек итү, мына безнең геологияда баягы тармагын етәкләүче орган, дәүләт органы булырга тиеш. Унда бөтә законнарга таянып, федераль министрлыктар менән бергәләп эшләргә кирәк. Һәм әлбәттә шул вакытта халыктың, урындагы халыктың мәнфәгатен без күзәтергә тиешбез һәм исәпкә алырга тиешбез. Әйткәндә, урындагы халык борсылу белдерә. Шул ук карьерлар менән. Карьерлар дигәндә республиканың кайһы районын гына алып карама, дип һезнең мөһиләшкәнебез бар. Баймак, Әбиәлил, Учалы, Белорет, бөтен районнарда тиерлек бuna шу тау катламдары актарыла, файдалы казылмалар сыгарыла, әмма тау актарылып ятып кала. Халыкта онкологик сирдер артта һәм халык борсыла. Бuna был яһәттән нимәләр эшләй алабыз? Мына безнең Башкортстан файдалы казылмалар буенча үзенчәлекле башка субъектлардан аерылып тора. Бездә нефть, газдан башка төсле металлдар, алтын, көмеш һәм башка металлдар һәм нерудный ископаем һәм табигый һыуларыбыз бөтәһе бар. Без бөтә республикалар аерылып торабыз. Мына Оренбур өлкәһе безнең элекке ердәре мына охшаш. Үзләренең мына ошо ресурслар буенча. Шуңа күрә безнең үзебезнең вәкаләтләребезне үзебез хакларга тиеш. Үзебез дәге хәлдәрдә бурыстарыбызны белергә тиешбез. Шулай бит яуаплылыктыла. Безгә кемдер килеп, мәсәлән, Казандан или Нижний Новгородтан килеп, ничек алар белмәйсә торып күрһәтергә тиешләр. Мәсәлән, шул проектларда ничек тауят мына катламнарда яткылыктарда үдәштергәндә специалистлар Оренбурдагы баягы горный надзор алар карарга тиеш. Шулай бит инде. Моны уйлап карагыз. Элек бөтәһе бездә булды бит. Моны ничектер тайпылыш китте. Һәм бүген тәү максат шу органда тергеҙеү, шулаймы? Органдарды тергеҙеү, мен уйлайым, был турала хөкүмәт етәкселәре үзләренең һүҙен әйтер. Хәзерге көндә мына безнең килеп туган хәлдә ошо координацион советта һөйләшеп, бөтә экспертлар саҡырып, бизнесты ла саҡырып, шулай бит инде аларҙың талаптарын, экоактивисттарҙың талаптарын иҫәпкә алып, ғалимдар менән ошо координацион ултырышта бөтә тикшергә тейеш. Һәм мына мин уйлайым, безгә мына алдан искәртеү мөһим. Чөнки киләсәктә ошондай хәлдәр килеп тыумаһын, кискенләшмәһен. Без әгәр дә шул дөрес лицензия бирәбез, һәм уны экспертиза үткәрәбез, проекттар төҙөбөз шул ваҡытта, әгәр дә беҙҙең мына эксперттарҙың ниндәй һөҙөмтәле үҙҙәренең эштәре була икән, беҙҙең рекомендациялар була икән, мин уйлайым, мына ошо ҡарарҙарҙы ҡабул итеүсе органдар иҫәпкә алырға тейеш дип уйлайым. Һәм шул ваҡытта мына ошо кискенләшеү булмаҫ ине тием. Әлеге ваҡытта беҙ беләбеҙ, Әбиәлил районындағы шул уҡ карьерҙар эшмәкәрлеге буйынса халыҡтың күп кенә һорауҙары туа. Шулай бит. Бында һеҙ нимә әйтә алаһығыҙ? Был турала мин ысындан әйтергә тейешмен, сөнки Салауат медно-порфировый, баҡыр порфировый ятҡылығы ул федераль кимәлдә исәпләнә ине, ул баланстарда бар ул. Уның баҡыр нейе буйынса күләме әҙерәк, но ул заманында беҙ аны иҫәпләмәде торға. Беҙ аны бирмәҫкә уйыбыҙ бар ине. Но мына ошо һуңғы йылдарҙа аукционға сығарып, аны бирҙе. Аның ултырышы ул мотор мына ошо 2 Ҡыҙыл йылғаһының уртаһында, өҫкө яғында урынлашҡан бит инде. Йылғаларҙың башында. Уны үҙләштереү, мына хәүефле хәбәрҙәр ишетеп торабыҙ бит инде. Шулай бит мына халыҡ борсола. Бына бында нисектер ниндәйҙер тикшереү, эҙләнеү эштәрен алып бару кәрәк. Сөнки мин уйлайым, мында аның хәүефе ошо тирә-яҡ мөхиткә, үҙебеҙҙең йылға сығанаҡтарға, мына сығанаҡтарға тәьҫире булыр тием.
Әлбәттә, бuna экологик экспертиза үткәрергә Тикшерергә кирәк, шулай. тикшерергә кирәк. Чөнки ул безнең Кыдыл елгаһынан бөтә ошында утырган Әбьялил районы, шул ук Магнитогорск каласы, шул ук Сибай каласы, шул елга буеннан һавалап итенде. Демәк, барыһының да бәкәленә һавасак был проблема. Шуңа йогынты булмаган өчен безгә ентекте экология һәм геологик эзләнүләр үткәрергә кирәк. Хокукларыбызга килгән сакта, менә нимә ул рекультивация? Без урындагы халык шундый компаниялардан нимә таләп итә алабыз? Рекультивация, ул технический проектты төзегән сакта, ул разведка үткәргән сакта рекультивацион проекттар эшләнмәй. Менә технический проект яткылыкты разведкаланган икән без. Шуннан һәм башлана запастары испатлангас, башлана оны үзләштерү, табу эшләр. Шул вакытта карала, әгәр дә без ошо яткылыкты үзләштереп, карьер булдымы, или шахтамы булдымы, тиешле проект буенча эшләп, азактан запастары беткән, мен аны рекультивация һәм ошо рекультивация һәм экологик саралар шул проекттың бер өлеше булып тора. Анда, мәсәлән, әгәр дә монда карьер булды икән, ул һәү менән тултырылган мөмкин язлары, баягы әйтмешләй, выпалаживать, агас ултырту эшләре, ундай проекттар, менә технический проекттың бер өлеше булып тора. Дәбгатан файдалану төп принципы хәзер менә врачтар әйтә бит, не навредит дип. Зыян итмә. Зыян итмә. Әлбәттә, менә файдалы кадалмаларды ничек кенә чыгармый, ул барыбер табигатькә зыян итә. Һәм минимизация диләр, уның кәметү. Ничек тә бар. Чөнки без барыбер бөтенләйгә 100% нитә алмайбыз. Шулай бит. Туктый алмайбыз, бу эштән туктата алмайбыз. Ерде кутарабыз, ер катламнарын кутарабыз, шартлатабыз. Шулай бит инде. Һәм зыянды минималь кимәлгә тиклем еткерергә кирәк. Менә нефть сарганда без бит инде һәүгә куябыз для поддержания пластового давления дип. Шунда система. Әлбәттә, без ер астындагы катламнардагы эшәр һәүдәре күптәр менә зарарланган. Бу көн бәйеш. Һәм булардан әлбәттә бар һала айрым тема булып тора. Һезгә бүгенге әңгәмәгез өчен рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләйбез. Халкыбызның бу шундый күп борсыган һорауларын хәл итәргә бу вазифага ярдәм итә. Рәхмәт, бергәләп бизнес, власть һәм менә активистлар белән бергәләп эшләргә язган. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, республика башлыгының табигать ресурсларын файдалану һәм экологик хәвефсезлек мәсьәләләре буенча кәңәшчесе Расих Хәмитов менән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.